Улахан Шестаковка шлюз регуляторын аргитер калан туробот. Билен там бу 4 метрден такса, 4 метрден такса уну тоттубот подуханы сүттүбүт. Онан билеген бу солырак халкы ытамын билен каработ система лиманна барышында диякта алтан нөл сүтүгө. Онан бу системалар бияка отугар бу Куран камнарга олус тугалактарын бәйләрен булыр да кастаннар келдилер. О курдук булырын бе бу карабыт нәһлегәр окко буламытын толоран өссе би нәһленәгә атылган отылдыкпыт. Оннан бу марукка бу нәһлегәр бу нөрсүтөлүбүсәттер не бәйләрен хәтта хоттарын береннәр бу улган Куранга каракай ото агая ото кылдылар дигән белгә каналлар. Бу окко белән нигәттән хаскаңыттан кынгыттан барар дигән беләтибе тол курдук бе быелга кодга тол катын астарыттан хагалан бу үрәктәре каяммат кодгаларын өрсүтү онтан белән кодгаларга күрү ремонтна көрөләре хабы ахынкан тәһнә өрһалла коттыру үһү онан тон кыстыкка окко кирәргә бе улуска буламна хөлеләр буламытын толоры бутор специаллах битен коргон мостак битен калер кыстыкка отнан толоры качырсылтан үләне капма әтәңне үтәбет җылҗыттар быелгы хылгаттан әдәлләрнән әме Кураммат кәллә дигән хапыгылыбыт тогодетәргә улахан үрәктәр бит улара арый уруккыллардан намчы дигән агаяк дигән онан үһәттән ардак күз пәтәгәнә әме Куран болара болаган. Абагалыбыт онна беләннән әммәт бе улус тата республика халал тата ити чаһагар күскөләне үдә хәкәм. карабыт систематыр эремен буланнар булган. Быелгы хылгаттан карабыт систематыгар лиманны систематыгар капитальный ремонтга үбә качыта көрүлүнә дигән болла бу водосбросной югар проега оңорорга одан калар талларга ремонт бары дигән тәрәнәбет Гүрнән Леонид Васильевич Борисов темет Ленингарда мелиорация управления начальник отдела водопользования. Беге билген Марук нәһлегәр плотина Шестакова ден унун нөлсүтер система галан турабыт. Кине халыктар ене 505 гектар. Билген тургунан нормально подпорный уровень галан турар 4 метрага. Бүгүн күнә туалан арыя келди бит. Кине тубу Марук арында хелегер бобатах Өлеше хиригер уотугар эме уну халыктар. Онна бу тагыстагына Марук нәһле кигер бәйтин 2 көйлүн уна качыяр. Олохтак администрация тухустак кемге камсанан тухтур Арианса быһыттарын Ариансаван утун киллерен бәйте качынар. Адам сапыкты. Тугу Быһыты. Сабутан каан сапыкты. Башы кым. Аны турар ди. Тух 2019 команда капитальный ремонт бут. 5 миллионнах. Антан утубу барта стабильно шөддөк лили турар. Лили турар даганы утумна критику ремонтлары совместно олохтох нәһленене китте. Администрацияны китте үләбит. Сылын нақсын иккили дежурный лабут. Лили кемигер. Онна мен маннага олохтох болаттар сылын нақсын лили болаттар үлелилер. Опытырдылар да дияқай. Билин кимнә үлели жалар. Билин үлели олохтах администрация үлехете иремей коп братнан артудун. Бу хан тутулу быһыты. Бу 1936 жыллакка Шестаков бригададагы булганнар олохтах нәһлене булган туп кыржас быһыт булар. Бу билинге быһыт. Антон 1996 жыллакка бу битонны гөспит.
Bilin ya kolektifte hayatı. Bilgi bilgen Askerleri. kolektifka behin türden toğuz giyibit. Hı. Nasılsan stansiyalarından bağlılar. Oltlar onu atı bilgen küstah kapitaller limonuna barat orallar.